Hayırlı kеш, hürmetli televizor kardeşler, Müslüm Televizyonisi özünün tapşırıqlarını başlay. Haberler çıkarılışı bilen studiyada men Liliya Shaymiyeva. Bulgan vakıgalar turunda kıskaça. Ölüşçü mobilizatsiya oksalarında Müslüm rayonunda Şiratdağı zotu ötті. 27 oktyabr keşinde Müslüm Yürегі skverında olma tüşürlükte orun yok idi. Yigitlerini zotu şorasında rayon başlığı Albert Hojin, rayonunun uyuşma предприятие kollektivlari da qatnaştı. 33 rayondaşыбызны Qozan şəhərinin jıyılıb punktuna uzatırğa dip kelüşləri arasında Batır yigitlərimizin ətiyənilərin, ğailələrin, yoxunların gana түгел, bir taraf bulmagan bir köp rayondaşlarыбызны көрергə bulaydı. Şunday ağır şokta özümнің ауылдашларымны uzatırğa keldim. Çünki tanışlıq yok ildə. Көңілге нық ağır. Onlar isen emin yürüp qaytsınlar. Bu soğuşlar bitsin edi. Dünyalar tınışlansın edi. Elbette ki bu yigitlerimizge biz onlar için batırlar. Çünkü onlar indi ilimizin saklara gittiler. Endi mında kalışçılarga sabırlık, enilerine, etilerine, kadınlarına, bağlarına, güvenmine şuşu bugün uzatırğa kelgen barlık mene şuşu rayondaşlarımızga sabırlık dilemen. Biz indi onlar bilen gururlanabız. Hem en zor tilegimiz isen sağ qaytsınlar. Biz onlarni mında kitebіз. Qaşandır biz özümüz mine bizning özümüzge Afgançılarga vaqt bizni soylagan edi. Mine bugün özümüzning yigitlerimizni vaqt soyladı. Elbette indi. Biz rayondaşlarımızga barsına da isen emin sağ selamet keliş şuşu özümüzning tuğan yerimizge, tuğan müslimimizge eğlenip qaytırga yazsın. Bu ikinci uzatı, en mühimi isen sağ eylenip qaytsınlar. Hazır barыбызdan da birdemlik kine talep ettiler. Mobilizatsiyalanışı yigitlerinin koybirlerin türlü şehirlerde işlep yürgen yerlerinden çakırıp alganlar. Kubisi gaileli, kişkine bağlıları da var. Подмосковья служиттим, Сергей Посадта, Шараповада. Şu инструктор по учебной базе, тренировочной базе едім. Деген должностьлар шундай едім. Şu үйдегілер әтен қала, қатын қала, екі балам қала. Баланың зорысына 3 yaş, Melekeyni 4 ay. Isen sağına артымнан ұрап айтырғайын. Мен şu әнелер күтіп қалашақ енді. Isen соғына үйленіп қайтырғайсың, һәм көрішергейсің. 2 yıl служитіп қайттым августта. Украинада болып қайттым. Киев жағында болдым. Достар қалды шында. Өзім де барас келді. Har tağım baram indi. Men özüm kontrakt boyunca hizmet etkenim. Tağım baras keldi. Dostlarım qaldandı. Barыбызның да бүгін күзләрдә яшь күңелдә җиңүгә өмет. Егетләргә Müslüm символик сыт төшерелгән тимер тәңкәләр, кирәкле әйберләр тупланган рюкзаклар тапшырылды. Военно-воздушный силда булдым. Чәйтеп инде. Кашып булмады. Керек бала безнең жерлебезин жокларга кетелер. Булай гана кетмелер инделер. Махсус мына сумкалар жыйылды, керек-яраклар менен. Өзүбүздүн кызматкерлер жардам этти. Счетларына бешарма акча күчөчөк эртеге. Ошо бек зор рахмат этебиз биздеги кишке. Жардамсыз калдырмады жигиттерге ар бирсине берилечек илдим акча. Ошо өзүбүздүн кеткен жигиттерге мен оңуштарга тилейм. Исен согун айдап кайтсындар. Опайым менен бирге кетебиз. Служить кайтарга yazsın. Sizni de saklayız. Men Чеченияда болдым, снайпер болдым. Егетләрне озату чарасында районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сөнгатуллин да катнашты. Һәм райондашларыбызга туган якларга исән-сау әйләнеп кайтуларын теләде. Провожаем своего братишку младшего. Желаю, чтобы вернулся здоровым, чтобы все было хорошо и быстрее бы закончилась вся эта война. И все были дома, потому что мы их ждем и верим только в лучшее. Я провожаю сегодня сына. Слов нет. Напутствие только, дай Бог, служи и вернись домой. Самое главное.
Чараның тантаналы өлешеннән соң ир-егетләргә якыннары белән саубуллашу өчен 5 минут вакыт бирелде. Әлеге вакыт эчендә тормыш иптәшенең җылы кочагына сыйган хатын-кызлар, улларының көчле кулларына башын салган әниләренең нәрсә кичергәнен аңлатып бирүе дә кыен. Мөслим йөрәге скверында озата килүчеләрнең шактый күп булуы райондашларыбызның бер-берсенә битараф булмауларын күрсәтә. Мобилизацияләнүче ир-егетләрне Мөслимнән Казан шәһәрендәге җыелу пунктына 2 автобус алып китте. Райондашларыбызга исән-сау әйләнеп кайтырга, якыннары белән тизрәк күрешергә язсын. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Өлеше мобилизациялау кысаларында Мөслим районында чираттагы озату үтүен хәбәр иткән идек. Сишәмбе көнне тулы бер автобус кеше райондашларыбызның көн күреше белән танышып кайтты. Мөслим делегациясе Казан шәһәренең җыелу пунктына район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов җитәкчелегендә барды. Без кичә ата-аналар белән берлектә Альберт Ровичның инде инициативасы белән без ата-аналарны бергә җыйдык та бер автобус белән 50дән артык кеше шушы үзебезнең мобилизация буенча эләккән егетләребез янына аларны күрергә барып кайттык. Шуннан да солдатлар белән очрашкачтан аларның кәефләре яхшы иде. Ашату, эшертү буенча проблемалары юк, киендерү буенча проблемалар юк диделәр. Һәм инде иртән 8дән 9дан алар инде үзләренең полигоннарына барып төрле хәрби күнекмәләр үтәләр. Һәм biz барганда да инде бер өлеш инде кайтып бетә алмаган иде. Шуңа без аларны өлешчә инде күрергә туры килде. Әтиәниләр белән барган туганнар белән бергә очраштылар. Үзебез пассажирлар белән группада язышабыз да, көнчле булган кебек булды инде. Мәйтәм белгән булсак, Динабыз акча җыеп шунда беренче ярдәм итеп, озатырга барырга хәсәбе дә инде. Сау булашып калсам да кочаклашып күрешеп, үзенең күңеле булыр дидек инде. Шуннан соң хакимият автобус бирә икән дигән сүзне ишеткәчтән урын бармысызмы дип авыл советы миңа тәкъдим итте дә, мин тиз генә группадашларга яздым да, шул классташларга инде. Әйдәгез мәйтәм, мин үзем барам. Хәзрәк җыйышсак, может, берәр кирәк әйберләре бар дип, телефон номерын табып Альбертның үзен күреп кайттык, главное, и торган җирен белән танышып кайттык. Ишке кертмәсәләр дә, күңеле булгандыр дип уйлыйм инде. Автобуста батыр егетләребезнең әтиәниләре, тормыш иптәшләре белән балалары, дуслары да бар иде. Райондашларыбыз бүгенге көндә Казан Экспо күргәзмә павильоны һәм полигонда. Мобилизацияләнүчеләргә бүген нәрсә кирәклеген белү өчен мондый очрашулар бик кирәк. Һәр гаиләгә алга таба социаль паспортлар төзеләсе дә мәгълүм. Улларын, тормыш иптәшләрен, дусларын күрергә дип килүчеләр арасында Мөслимнән Илүзә Хәбибуллина да бар иде. Илүзә сыйныфташы белән очрашырга дип юлга кузгалган. Хәерле кичләр, авылдашлар, һәрберегезгә рәхмәт, туганнарга рәхмәт килгәннәре өчен. Яни рәхмәт сиңа. Оештырган өчен Әти, сәлам. У нас все замечательно. Самое главное, дух есть. Да, дух есть, мы самые веселые здесь. Дай Бог, будем стараться уж. Да. Большое спасибо. Очень рад был всему. Сестра приехала с администрации. Потом Альбина Юнусовна приехала. Очень приятно. На душе радостно. Менә зур рәхмәт әйтәсе килгән өчен, шул хәтта автобус белән матур якын иткән өчен, онытмаган өчен зур рәхмәт сезгә. Һәм килә Мөслим районына барысына да. Егетләр алдында ватанны саклау бурычы тора. Райондашларыбызны Аллаһы Тәгалә хәйр фатихасыннан ташламасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бердәмлек авыр вакытларда сынала диләр. Бу чыннан да шулай. Мөслим районы халкы бердәм булып, мобилизацияләнүче кешеләргә ярдәм күрсәтә. Дару, кием салым, башка кирәк-яраклар җыя. Татбүләр авылы халкы да дәррәү кубып, бу көннәрдә мобилизацияләнгән ир-егетләр өчен оек-башлар, бияләйләр бәйли. Biz инде наскиларына өйдә дә бәйлибез, менә Альфирага җыелып та шулай аулак өйләр ясап бәйлибез, кичләрен утырып шулай бәйлибез. Авыр чакта берләшәбез инде. Татар хатын-кызларның Ак Калфак иҗтимагый оешмасы тәкъдим иткән Кайсыгызның кулы җылы акциясына кушылып, бу эш җирлектә Татбүләр мәдәният йортында 17 октябрь көнне башланып киткән. Бүген апалар Альфира Шәйхетдинова йортында җыелып, элеккеге вакытлардагы кебек аулак өй ясап, кул эше белән шөгыльләнәләр. Мин дә моны булай итеп бәйләгәнем юк иде, булай аерым бармаклына, шулай баш бармаклына аерып бәйлидерим. Мин дә бу солдатлар өчен бик җайлы, уңайлы бияләй дип беләм. Теге аткан очракта да үзләренә бик җайлы дим. Әле хәтта иптәшем дә бик әле киеп карады да, бик җайлы әйбер икән бу, миңа да бәйләп бирсең әле дигән
сөз әйтте. Бұл солдатлар үшін енді мен 4 бар биялай бейледім. Міне бүгін 5-шісін башлайым. Мен мұны шыннан да көңіл жылымына беріп бейлейм. Люция Мирзаянова белән Альбина Нуриева йон ыек башлар бәйләү өчен 40 тәнә йомгак йон сатып алып кайткан. Әлеге җептән бик күп санда бияләй һәм ыек башлар, перчаткалар бәйләгәннәр. Авырлык килгәч бит кеше берләшә. Менә берләштеләр, халыклар менә ничек тә ярдәм итәргә тырышалар шушы кайгылы чорда илебезгә, балаларыбызга. Менә хатыннарыбыз, апаларыбыз, абыйларыбыз, сеңнеләребез җыелышып, менә нәрсә булса да кулына нәрсә килә, акчамы, носкимы, бияләйме, кулына килгәннәр менә кызлар бәйләй башладылар хәзер. Бергәләр шушы акция кушылып бик күп кенә җиннаскилар, бияләйләр бәйләдек, пластиналар тектек, муенсалар әзерләп җибәрдек. Инде Алла бирсә, алга таба да бу эшебезне югалтмабыз. Инде дөньяларыбыз гына тыныч булсын, дөньялар тыныч булса, без һәр вакыт инде авыр хәлдә булган чиракта кемгә дә ярдәм итәргә әзер. Безнең шушы акцияның төп сәбәпчесе дисәң инде бик матур килеп чыкмас. Безнең үзебезнең авылныкы Люция апа, аның кыз фамилиясе Мирзаянова. Ул инде менә шундыйрак әйбер Рима, әгәр дә мин җипләреп кайтсам, җан уйык бәйләләр бәйләп булмас микән диде дә, без шушыны эләктереп алдык сразу. Мин сразу Сәрия апага чыктым инде. Сәрия апа үзе килеп битмәде инде. Сәрия апа да моны хуплады. Әйдә сразу бәйләүчеләр белән группа ачабыз диде. Һәм без группа ачтык та, менә шушындай җипләрдән һәрбер менә шундый апалар белән носкилар, бияләйләр бәйләргә булдык. Ыекбаш бәйләүгә Альфира апаның оныгы мәктәп укучысы Зәмирә дә кушылган. Мен әбиемә кунакка килдем. Әбиемнең дүкәнен күрдем дә үзем бәйләргә булдым. Тотбулер халкы мобилизацияләнгән ир-егетләр өчен 9000 сумга консервалар, ит тушонкалары сатып алганнар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Тотбулер авылында яшәүче Илдар Вәҗетдинов 2015 елда дәүләттән миллион сум ярдәм алып, үз эшен башлап җибәргән. Бүген аның ихатасында мөгезләре терлектә сарыклар, кошкортлар да бар. Фермерның уңганлыгы аның ихатасына аяк басу белән күзгә ташлана. Авыл җире булуга карамастан чип-чиста ишек алды. 6 баш мөгезләре терлек 2 дистәгә якын сарык тота Илдар. Эшләү башлау минем кинәт кенә килеп чыкты. 10 елда үзем өчен генә эшләп караган 20 гектар җирдә. Нарсын 11 елда техникаларын һәм җирләрен тәкъдим иттеләр дә, мин шуларны бурычка алып, әкренләп шулай фермер булып киттем. Һөнәре буенча райондашыбыз математика укытучысы. Фермер хуҗалыгын булдыру турында ул авыл җирлеге башлыгы булып эшләгән чорларда ук уйлана башлаган. Грант акчасына трактор алып, соңрак техникалар сонын тагын да арттырган. Бүген хуҗалыкта Нива комбайны, ДТ, МТЗ, ЮМЗ тракторлары, бик күп сонда тырмасы, күлтәе, чәчкече һәм җир эшкәртү өчен кирәк булган башка төр тагылма агрегатлар исәпләнә. Бүгенге көндә 150 гектар җирем бар, аның 30 гектарында күп еллык үлән һәм 120 гектар чәчүлек җирләрем. Күпчелек арпа будай үстерәм. Борчак җирне сыйфатлый дигән пар белән эшләгәнче борчак үстерәм. 150 гектар пай җирендә Илдар елда арпа, бодай, борчак кебек бертөкле хузаклы культуралар үстерә. 30 гектары исә күп еллык үлән мәйданнары. Узган елга карый, быел уңыш мулдан булды ди фермер. Бертөкле культуралар ихатадагы малларны ашату өчен генә түгел. Җирлектәге кошчы фермерлар да терлек азыгы сыйфатында аны бик теләп сатып ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Тату аш татлы булыр диләр. Балаларның туклануы әти-әниләрне борчыган төп мәсьәләләрнең берсе. Сабыйларыбыз нәрсә ашый? Балалар бакчалары һәм мәктәпләрдә туклану ничек оештырылган? Гимназиядә дүшәмбе көне төшке ашка салат, макарон белән тавык котлеты берделәр. Төрле балачага төрлечә инде ул. Икесендә ашыйлар инде, бутка яраткан балачага бар, яратмаганы бар. Барбырда ашыйлар, тәмле дип инде, тәмле булсын дип пешерәбез инде ризыкларны инде. Шуңа күрә котлетларны бик яратып ашыйлар, макарон белән инде, салатлар көн саен бит инде бездә салатларны да ашыйлар инде яратып. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында туклану нормалары санитар-эпидемиологик таләпләрдән чыгып билгеләнә. Пешекче нәрсә тели, шуны пешерә алмый. Бартыр ризык алдан расланган меню буенча әзерләнә. Көн дәвамында мәктәптә булган һәм инде турыдан-туры башка Мөслим районында булган, Мөслим үзәгендә булган башка оешмаларга киткән укучыларга бу кирәк. Менә музыкальныйга китә укучы, спорт мәктәбенә китә һәм кичкә хәтле өйгә кайтып керми.
аларга инде 2 тапкыр мәктәптә ашап китү кирәк дип саныйм. Инде кайбер укучыларга ул 2 тапкыр мәктәптән соң туры өйгә кайткан укучыга ул кирәк түгел дә кебек, чөнки кайбер укучыларны мәҗбүри дип инде әйтә, төшәбез, столовойда ашыйбыз дип әйтергә кирәк. Ризыклар бик тәмле. Балалар яратып ашыйлар. Иртәнге аш инде завтракка безнең гадәттә сөтле, боткалар һәм компотлар, җиләк-җимеш, акмай шулай бирәбез инде. Меню безнең бердәм меню, ул бөтен район мәктәпләрендә дә бер төсле. Туклануның 30% гына әтияни түли, калганын хөкүмәт күтәрә. Район мәктәпләрендә укучылар көнгә 2 тапкыр кайнар ризык ашый. Бакчаларда сабыйлар 4 мәртәбә туклана: иртәнге аш, икенче иртәнге аш, төшке аш, кичке аш. Миләшкәй балалар бакчасында 2022-23 уку елында 168 бала тәрбия белем ала. Баланың сәламәт булуы, дөрес туклануында. Безнең балалар бакчасында пешекчеләребез Рәзилә Ленаровна, Луиза Илшатовналар балаларга бар тырышлыгын биреп, тырышып, пешетән бик тәмле итеп пешерәләр һәм балаларыбыз бик яратып ашыйлар. Төп гомуми белем бирү мәктәпләрендә белем алучы 5-9 сыйныфлар өчен туклану өчен бер көнгә түләү 35 сум тәшкил итә. Укучылар өчен иртәнге ашның бәясе 19 сум 20 тиен, төшке аш 35 сум. Башлангыч сыйныфлар иртәнге аш өчен генә түли. Төшке аш башлангыч сыйныфларга 55 сум 55 тиен тәшкил итә. Моны тулысынча хөкүмәт күтәрә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә геологлар йөрүенә игътибар иткәнсездер. Воронеж кунаклары районыбызда 4-нче сезон метеорит калдыклары эзләү белән мәшгуль. 1937 елның 13 сентябрендә Татарстан территориясендә табылган иң зур метеорит төшкән. Ул 15 сәгать 15 минутта Мөслим районының Кайынсас авылы янында төшә. Күк җисеменең гомуми авырлыгы 210 килограммнан артык тәшкил итә. Здесь, потому что очень такое неординарное событие произошло, заключается в том, что это метеорит, который здесь упал, это он углистый. Это довольно редкий, необычный. Последнее падение было на Кубе лет 5 назад. А здесь это произошло 13 сентября 1937 года. Собственно, и падение было довольно обширное. И находки были, конечно. В этом году пока не повезло, хотя уже работаем около месяца. Но надеемся, что все произойдет. Ул вакытта 54 килограмм авырлыктагы метеорит кисәкләренең берсе кырда эшләүче колхозчы Мәүлидә Бәдриеваны чак кына үтерми кала. Һава дулкыны шул кадәр көчле була, метеорит төшкән урыннан 4-5 метр ераклыкта торган Бәдриева егыла һәм контузия ала. Галимнәр метеоритның яше 5 миллиард елдан артык булуын ачыклаган. Я один из счастливчиков, который нашел в прошлом году маленький камушек, мне повезло на 85 грамм. Вот. На самом деле достояние подержать это в руках, потому что не каждому человеку выдается такая возможность, прилетевший далеко из космоса, кусочек подержать в руках. Вот. Я горжусь то, что работаю в этой команде, и дальше планирую все больше и больше изучать нашу, грубо говоря, страну, где выпадают такого рода события. Бүгін көндә иң зур 102 килограмм авырлыктагы метеорит кисәге Мәскәүдә Ферсманның минералогия музеенда саклана. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Каникул бала чакның иң көтеп алган, истә кала торган чоры. Көзге каникуллар башлануга Мөслим үзәгендәге 3 мәктәп базасында көндезге мәктәп янны лагерьлары эшли башлады. 7 көн дәвамында 125 бала вакытларын күңелле һәм файдалы итеп уздыра. Алдан төзелгән план нигезендә лагерьларда төрле чаралар оештырыла. Хәрәкәтле, интеллектуаль уеннар, спорт ярышлары, төрле экскурсиялар берсен-берсе алыштырып, балаларга боегып утырырга вакыт бирмиләр. Көнгә 2 тапкыр каралган ашату да сыйфатлы әзерләнә. Рационда натураль соклар, яшелчә җиләк-җимеш, ит ризыклары Роспотребнадзор таләпләренә туры килә. Көзге мәктәп яны лагерьлары башланып китте. Мәктәбебездә безнең 40 бала ял итә. Бик теләп, йөриләр балалар, тәмле ашаталар. Безнең төрле укытучыларыбыз, физкультура укытучылары, башлангыч класс укытучылары лагерьда эшлиләр. Балалар белән төрле уеннар үткәрәбез, хәрәкәтле уеннар, логикага уеннар үткәрәбез. Аларны чиратлаштырабыз, бассейнга йөрибез, экскурсияларга йөрибез. Балалар бик теләп йөриләр, бик канәгать. Мөслим лицей укучылары яшьлек спорт комплексына ГТО нормативлары тапшырырга бардылар. Башлангыч класс укучылары үтәргә тиешле урыннан сикерү, идәннән күтәрелү, йөгерү һәм башка төрле күнегүләр ясадылар. Мин
Беренче тапкыр лагерьга килдем. Монда нык рәхәт, уйнаталар, конкурсларда катнаштыралар. Тәмле ашаталар, эчертәләр. Миңа монда нык ошый. Мне здесь очень нравится. Мы здесь бегаем, прыгаем, участвуем в соревновательных играх, соревнуемся. Мне очень нравится. Я второй раз прихожу в лагерь. В лагере мне очень хорошо. Я везде участвую, и мне очень нравится в лагере. ГТО нормативлары тапшыру 2014 елдан башланды. 6 яшьтән 70 яшькә кадәр теләгән һәр кеше бу процедураны башкара ала. Яшь үзенчәлегенә карап, төрле категорияга караганнарга, мөмкинлекләре шикләнгәннәргә төрле күнегүләр үтәү каралган. 4 нормативны без бүген кабул иттек. Аларның һәр баланың үзенең күрсәткечләре бар. Шул күрсәткечләрне без яңадан инде ГТО сайтына куябыз. ГТО сайтында инде безне определять итеп, кайсының бронза, кайсы серебро, кайсы золотой знакларга тапшыралар. Соңыннан инде без аларга удостоверениелар һәм знаклар тапшырачакбыз. Каникуллар гомер буе дәвам итсен дисәләр дә, алар тәмамлана. Әмма шушы кыска гына вакыт аралыгында да укучылар төрле өлкәләрдә белемнәрен арттырып, хәрәкәтле уеннар уйнап, тәмле ашап, аралашып, вакытларын күңелле устырсыннар иде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Реклама блогыннан соң сез сабак булсын тапшыруын карый аласыз. Детям нужно, очень много для счастья. Гоночные аттракционы, изысканные деликатесы, удивительные открытия. И в ямку бух, а чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Кабатланмас язмышлар һәм язмышлар тудырган ялгышлар. Тормыш өчен барлыгы. Беркем аңламас халат һәм бәхәсе юк кичерешләр. Булар барысы да Шәһри Казан язмыш гәҗитендә. Язылырга ашыгыгыз. 16+. С 2019 года по вине пьяных водителей в Республике Татарстан произошло 930 аварий. Погибло 216 человек. Пострадало 1258. Алкоголь за рулем убивает. Шагыйрьләр һәм язучылар игътибарына. Әдәби әсәрләргә яңа бәйге. Бәйгенә Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татарстан язучылар берлеге оештыра. Татар әдәбиятын заманча әсәрләр белән баетырга телисезме? Тәвәккәлләгез. Темалар шикләнми. Тулы мәгълүматны Татарстан язучылар берлеге сайтында табарга мөмкин. Какие налоги нужно заплатить до 1 декабря? Не забудьте заплатить налог на квартиру или дом, автомобиль или земельный участок до 1 декабря. Сделать это легко. Всего лишь нужно воспользоваться мобильным приложением налоги ФЛ или личным кабинетом налогоплательщика с любого компьютера или телефона и затратить несколько минут на уплату налогов. Заплатите имущественные налоги вовремя. Кеше төрле фаҗигаләрдән бик күп хаталардан сабак алырга тиеш булса да, бик күпләр курыкмыйча бу хаталарны үз тормышларында да кабатларга ярата.
Если протокол отстранений. Yok, бірге подпись қойын. Yok, қойын. Отказался. Отказался. Бірге қойын. Судқа берем. Не хочу. Протоколға подпись қойын. И все. Біздің приборға өресің? Yok. Yok. Біздің приборға. Yok, бармын. Район жерлегімізде қорқынышсызлы қойышын электр бермеушілер бик көп ұшырай. Алар бізді көргәштен аша-аша қойышын электр башлар. Яғыш машинаға берледалар. Қойышын электр берсәләр үзләренә яхшырак булыр дигәндә. Моның штрафы 1000 тәңкә инде, 20 көнә түләсәләр 500 тәңкә. Бүгенге көндә иң күп тәртип бозучыларга шушы қойыш электр бермеүче арасында. Юллар һәрвакыт игътибар сорый. Юлда шоферларның гына түгел, җәяүлеләрнең дә кагыйдәләрне төгәл үтәү таләп ителә. 9 ай эчендә җирлегебездә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган 2462 райондашыбызга административ беркетмә төзелгән. Юл йөрүчеләр тиеш урыннардан чыксыннар иде, телефоннарына капланып, каян туры килешүләр чыгып китәләр. Моның өчен бүгенге көндә 500 тәңкә штраф караган. Район җирлегебездә бик күп җирдә юл аркылы чыгу урыннары бар, шушыннан чыксыннар иде. Ел башыннан исерткеч эчемлекләр кулланган килеш руль артына утырган 76 шофер ачыкланган. Җәза күпме генә каты булмасын, спиртлы эчемлекләр кулланып, машина белән идарә итүчеләр саны кимеми. Протокол об отстранении от управления из-за того, что запах алкоголя изо рта, спиртной исе килә. Onun için отстранять пока временно. И освидетельствовать керебез безнең прибор белән. Mesela шуңа протокол об отстранении. Прибор. Чисто муштук үзегез ачтыгыз. Аркабат узак итеп сигнал берип торачак. Узак итеп үреп торыгыз, тавышы биткәнчегә тикле. Тегеләй булса отказ була. Әргә дульти ди. Не, капта, әкрен үреп тор, тавыш чыга үргәчнең. Үрмисең, ныграк өр. Өр ныграк. Өр, туктама. Булды. %9 даже, 0,209. Слышь, мәлік дейсіз. Исерекләр, кемемейінде исерекләр былтырға шаштағанда шу бір шама бара. Бұйыл 10 айлыққа біздің 80 кіші техника білән исерек келіш идере еткені үшін тұқырланды. Бұларның көпшілігі бүгінгі күнде праваларынан нишат етілділер, һәм 30 мың штраф төләділер. Тәртип бұзмышағына әкірін ерсінлер иде. Җәяүлегә юл бирмәгән шоферлар белән бер рәттән машинада балаларын махсус креслосыз йөртүче шоферлар саны да шактый. ДАИ инспекторлары билгеләп үткәнчә, юл йөрү кагыйдәләрен бозу очраклары гадәттә тоннель операциясе барышында ачыклана. Районның ДАИ хезмәткәрләре кышкы тәгәрмәчләргә күчәргә киңәш итә. Узган атнада Мөслимдә беренче кар төште. Республиканың башка районнарында да кар яуды. Безнең инде беренче суыкларда шиплы тәгәрмәчләр куюга кирәк инде, потому что уже беренче кар булганчы да бар. Яңгыр иртәнге вакытта катырган була, юл өстендә буз образоваться итә инде. Но шипы инде шул вакытта кирәк, туктаган вакытта һәм кузгалган вакытта инде ул основной шул вакытларда гына бик кирәк өчен. Хәтта инде үзебезне саклыйк, шиплы тәгәрмәчләрне тиергә тырышырга кирәк по возможности. Инспекторлар хәбәр итүенчә, исерткеч эчемлекләр эчеп руль артына утырган шоферлар гадәттә бәйрәм көннәрендә ачыклана. ГАИ инспекторлары тоткарлаган сәрхүшләр арасында хатын-кызлар да бар. Юк, бармыйм. Сез миңа шулай икән, мин дә сезгә шулай. Мен тоже беләм икән. Кеше булырга кирәк экен. Согласны или не согласны? Подпись. Это я, да? Да, согласны или не согласны? Не согласна. Подпись одна. Да, согласна. Да, подпись. Тормыш яме һәм дөнья матурлыгы аракага түгел, гаилә һәм балаларга барып тоташсын иде. Башкаларның хаталары сезгә үрнәк түгел, сабак булсын.